галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле, иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның шиксез сәламе һәм салаватлары булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһы Тәгаләгә тақва булу, өстеңдәге фарызларны тиешенчә үтәп, Аллаһ куйган харамнарга кирмәү. Менә бу безнең иң элек тақвалыгыбыздыр. Аллаһы Тәгалә Куръани Кәримдә бик күп аятларда безгә тақва булырга чакырды. Һәм шуларның берсендә нәрсә диде? Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих. Эй иман китергән ирләр, хатыннар, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ минем хузурыма кайтудан сакланыгыз диде. Үлүдән сакланыгыз диде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзебезгә, гаилә әһелләребезгә, киләсе нәселләребезгә тауфиq, һидаят бирсен. Тақвалыкта яшәп, тақва бәндәләр булып, Аллаһ хузурына кайтырга Раббым насип итсен. Аллаһ Тәгалә үзенең кешелеккә булган соңгы мөрәҗәгатен, соңгы китабы Бөек Коръәнне индерде. Һәм Аллаһ Субханаху ва Тәгалә шушы безнең кулыбызда булган китапка кешелек тарихында килгән бүтән китапларның эчтәлеген сыйдырды. Куръани Кәримдә Коръәнгә кадәр ингән Инҗилнең дә эчтәлеге сыйды. Тауратныкы да сыйды, Забурныкы да сыйды. Һәр берсе Куръани Кәримдә сакланадыр. Һәм Куръани Кәримдә тарихта булган иң әһәмиятле һәм безгә иң күп файда бирә торган бүтән кыйссалар, бүтән вакыйгалар килде. Куръани Кәримдә безне бәхетле итә торган һәр бер кагыйдә, һәр бер әмер килә. Безне хәсрәткә шумдыра торган, дөньябызны, ахиратыбызны җимерә торган һәр бер языклык, явызлык Куръани Кәримдә искә алынды һәм безгә харам кылынды. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә безгә биргән китапның һәр бер сүрәсендә, һәр бер аятында, һәр бер сүзендә зур гыйлемнәр, зур насихатлар бирде. Инна һазал Куръан, Аллаһ Тәгалә әйтте, дөрестлектә бу Куръан ди, яһди лиллати хия aqwam ди. Ул кешеләрне ди, Куръан сезне ди, дөрес булган гына дими, иң дөресе булган, иң хакыйлысы булган нәрсәгә чакыра ди. Бу Исра сүрәсе 9-нчы аяттыр. Һәм әлбәттә менә бу бөек мөрәҗәгать Аллаһның шушы бөек китабын кешелеккә җиткерү өчен аны теләсә кемгә тапшырып булмады. Бу бөек вазифаны теләсә кемгә тапшыру мөмкин түгел иде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бөек мөрәҗәгатен башкаларга җиткерү өчен иң бөек, иң хәерле мәхлугын сайлады. Һәм менә шушы вазифа, вот эта обязанность донести до людей последнее послание Всевышнего, это самый величайший проект в истории. Это самая величайшая ноша в истории. И поэтому Всевышний для того, чтобы донести до людей
книгу Аллаха, Коран, он выбрал самого достойного, выбрал самого сильного, выбрал самого искреннего, самого богобоязненного, самого терпеливого, самого умного, самого лучшего, пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Кор'анны, аның аятларын кабул итү калбы белән. Иң элек үзе тормышка ашыру. Чөнки пәйгамбәребезнең вазифасы Кор'ан күктән килде дә Җабраилдән, менә чыгып кешеләргә минбәрдән сөйләде, эш бетте түгел. Юк. Пәйгамбәрнең вазифасы шушы Кор'анның һәрбер аятын йөрәгенә, миенә сеңдереп, иң элек үзенең тормышында күрсәтү иде. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез иң элек аятларны кешегә сөйләмәде, ә күрсәтте үзенең тормышында, үзенең әхлагында, үзенең гыйбадәтендә. Һәм шушы аятларны тормышына ашырганнан соң, тагын нинди зур вазифа? Ул аны башкаларга аңлайышлы итеп, аңлайышлы телдә, аңлайышлы ысуллар белән җиткерү, сеңдерү һәм аларны шушы аятлар белән тәрбияләү иде. Менә бу сөекле пәйгамбәребезгә җиңел булды дип уйлыйсызмы? Юк. Хәтта җәмәгать ул аятларны җиткерү түгел, кабул итү дә бик авыр булды. Ул зур эш иде, чөнки бу аятларның мәгънәсе, аларның кыйммәте бик зур иде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә, карагыз, Хашр сүрәсендә нәрсә ди? Ләу анзална һазал Кур'ана аля җабалин. Әгәр дә бу Коръанны ди Мөхәммәднең йөрәгенә түгел, зур, каты таштан булган тауга индергән булсак ди, ларa'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Син күрер идең ди, шушы аятларның бүйеклеге астында ди, ул зур таш тау тетрәнеп, калтыранып, кыйылып төшәр иде ди. Карагыз, ул аятларны тауда күтәрә алмас иде ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә таудан да бүйек булган, таудан да көчле булган сөекле пәйгамбәребезне сайлады һәм сахабалар нәрсә диләр? Беләбез, Коръан бит бер юлы иңмәде, аят. Кай вакыт Җабраилдан Коръан аяты иңгәндә, сөекле пәйгамбәребез шундый кыйналган, хәлсезләнгән, кай вакыт аягыннан егылып, шундый хәлдә кабул итә иде аятларны ди. Шуңа күрә бу вазифа иң әһәмиятле һәм шул ук вакытта иң авыр вазифа. Аллаһның хикмәте, карагыз, сиңа тапшырылган вазифа әһәмиятлерәк, зуррак булган сайын, аның мәшәкате дә күбрәк. Менә без имамнар аңлау өчен бер генә мисал китерәм. Никахларда әти-әни, кыз һәм кияүнең әти-әнисе утыра. Biz әйтәбез әтигә, менә син кызыңны кияүгә биргәнче, аның өчен сез беренче урында. Ләкин никахта кызыгызны кияүгә тапшыргач, аның өчен беренче урында сез булмыйсыз. Ире булачак дибез. Әлбәттә, бу сүз шул кадәр ирләргә ошый. Карале, мин бит хәзер хатыным өчен әти-әнисеннән дә зур, менә бит машалла дип шатланабыз, ләкин без берәйберне аңламыйбыз. Әгәр дә Аллаһ никахта иргә әти-әнидән дә зуррак дәрәҗә биргән икән, бу дәрәҗә белән бергә ирнең җилкәсенә нәрсә бирде? Әти-әнинең вазифасыннан да зуррак вазифаны бирде. Нигә шунысын аңламыйлар ирләр? Ул бит хәзер әти-әни бирүгә карый да хатынына әти-әнисеннән дә күбрәк бирергә тиеш була. Шуңа күрә вазифа зурайган сайын, дәрәҗә арткан сайын, аның бит җилкәсенә төшкән йөге дә арта. Ни өчен? Сөекле пәйгамбәребез
Аллаһының иң бүйек мәхлугы, Жабраилдән да зур пәйгамбәрнең дәрәҗәсе, Микаилдән да зур сурны авызына китергән Исрафил көтеп тора. Аллаһ та күзен йомырга курка. Аллаһ әмер бирсә, күземне йомып күрми калырмын дип. Ул сурга өргәч бүтән нәрсә җимерләшәк. Пәйгамбәрбез аннан зур. Ни өчен ул зур? Чөнки аңа кушылган вазифа аларныкыннан да зур. Шуңа күрә пәйгамбәребезнең дәрәҗәсе белән бергә аның йөге зур булды. Шуңа күрә Коръән аяты аның йөрәгенә түгел, тауга ингән булса, тауда түзә алмас иде ди. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы вазифаны күтәрде. Аллаһ Тәгалә аны сайлады алдан шушы вазифаны тапшыру өчен. Хәтта җәмәгать, менә моңа бер зур дәлил. Абдулла ибн Габбас әйтә, бу Ибн Кәсир тәфсирендә килә. Җир өстенә килгән бүтән пәйгамбәрләр дә сөйкле пәйгамбәребезне белделәр ди. Һәм аларга Аллаһ Тәгалә фәрештәсен җибәреп, син пәйгамбәр буласың дип әйткәндә, Мөхәммәд пәйгамбәр киләчәк көннәрдән бер көнне ул ахыр пәйгамбәр булачак. Әгәр дә сез исән булсагыз, пәйгамбәрлегегез бетә һәм сез аңа иярәсез дигән шарт куелды ди. Һәм бүтән пәйгамбәр шушы килешүне кабул итте ди. Бүтән пәйгамбәр, Нух пәйгамбәр дә, Муса да пәйгамбәребезнең киләсен белделәр. Һәм белделәр, ул килсә безнең пәйгамбәрлек бетә. Һәм алар үзләренең халкына да шуны җиткерделәр. Муса алейхиссалам минбәренә менеп, халыкка Мөхәммәд пәйгамбәр киләсен әйтте. Айса алейхиссалам әйтте, шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребезне бу зур вазифасы белән бүтән кешелек көтте. Бүтән пәйгамбәрләр белеп аны көттеләр. Һәм Аллаһ Тәгаләне үзе сайлады. Беләбез, кичкенә вакыттан Аллаһ аның йөрәк күкрәген ачып, йөрәген чистартты. Ни өчен? Чөнки аны хәзер бик зур эш көтә иде. Бик зур вазифа, бер кемгә дә тапшырылмаган вазифа аңа тапшырылачак иде. Аның йөрәген паклады. Сөйкле пәйгамбәребезгә шушы вазифаны тапшырыр алдыннан 40 ел ул курслар үтте. 40 ел ул белем алды. Аллаһ аны тәрбияләде. Бер кашан Аллаһ Тәгалә аның башын пытларга идермәде. Уйлап карагыз, бүтән кеше пытларга табына. Аллаһ аны саклады. Ул гомерендә бер кашан бер пытка табынмады. Ни өчен? Чөнки ул 40 яшендә тәүхид дигән, бер Аллаһка гыйбадәт дигән байракны күтәрергә тиеш иде. Шуңа күрә Аллаһ аны саклады. 40 ел пәйгамбәребез бер кашан авызына исерткеч хәмер алмады. Бер кашан да. Уйлап карагыз, бысы да эчә, харам түгел, Аллаһ аны саклады. Аның җәсәденә, тәненә бер кашан харам ишемлек, харам ризык кермәде. 40 елда пәйгамбәребез, әле пәйгамбәр түгел бит, бер кашан бер кемне алдамады. Бер кашан бер кемне алдамады. 40 ел эчендә пәйгамбәребезнең мүбәрәк бармаклары бер кашан бер чит хатын кызның тәненә дә тимәде. Аллаһ аны саклап килде. Аллаһ аны әзерләде. 40 ел Аллаһ аны тәрбияләде. Ятим калды. Бу Духа сүрәсен укыганда Аллаһ Тәгалә әйтә бит, без сине ятим иттек ди. Мин еш кына уйлыйм, иң яраткан кулына Аллаһ Тәгалә бер әтине табыр иде бит инде. Әлбәттә табыр иде, ләкин юк. Әти кушагында үсүгә карый, аның вазифасы зуррак иде. Нинди? Ул үзе ятимлекнең нәрсә икәнен татып, 40 яшендә пәйгамбәрлек байрагын күтәргәч, ул ятимнәрне күтәрергә тиеш иде. Тарихта булмаган дәрәҗәгә пәйгамбәребез ятимнәрнең дәрәҗәсен күтәрде һәм безгә шушы әманәтне калдырды. Без ятимнәрне карарга тиеш, тәрбияләргә тиеш. Шуңа күрә әтиләр җитәр иде Аллаһ хузурында, ләкин Аллаһ аны ятимлектә үстерде, мохтаҗлыкта үстерде. Ни өчен? Ул мохтаҗлыкның нәрсә икәнен белеп,
Ашның хәлен тук белмәсте, Пәйгамбәребез белде, чөнки үзе ачлыкның нәрсә икәнен татыды. Шуңа күрә ятимлеген дә күрде, мохтаҗлыгын да күрде, якыннарын да югалтты. Үзе шушы бүтән дәресләрне үтте. Һәм әле Пәйгамбәр булгач та бетмәде. Бакалавриаттан соң магистратура башкасы китте. 23 ел соңгы сулышына кадәр Пәйгамбәребезне тәрбияләде. Төрле сынаулар белән, төрле имтиханнар белән, ниндидер төрле дошманнар белән, башкалары белән, үзенең туганнарының хыянат, предательстволары белән 23 ел әле ул соңгы сулышына хәтлек укыды. Шушы Пәйгамбәребез Аллаһының сабакларын алды. Һәм нәтиҗә. Менә ул диплом. Аллаһы Тәгалә нәтиҗәне, балны үзе бирде. Нәрсә диде? Высшая степень. Аллаһ Тәгалә әйтте, Калам сүрәсенең 4-нче аят. Ва иннака ла'ала хулуқин азим диде. Воистину ты обладаешь великим нравом диде. Синең хылкың, синең әхлагың нәрсә диде? Иң бүйек дәрәҗәдә диде. Андый сыйфатлы, андый хылыклы, андый иманлы тарихта бер кашанда булмады һәм булмаячак. Аллаһ Тәгалә аны иң хәерле бәндәсе итте. Һәм аның эчендә иң хәерле сыйфатларны Коръәндә булган җиде. Сөйкле Пәйгамбәребездән дә иманлырак, сөйкле Пәйгамбәребездән дә Аллаһтан күбрәк куркучы, Аллаһны күбрәк сөюче, Аллаһка күбрәк тәвәккәл кылучы бер кашан булмады һәм булмаячак. Ул иң иманлы, иң тақва. Сөйкле Пәйгамбәребездән дә гадил кеше бер кашан да булмады һәм булмаячак. Шуңа күрә Пәйгамбәребезгә син гадил итеп бүлмәдең ганимәт малын дигәч, Аллаһның илчесе нәрсә дип җавап бирде? Әгәр дә мин гадил итеп бүлмәсәм, тогда кем гадил итеп бүлсен диде. Чөнки ул гадиллекнең эталон үрнәге иде. Иң сабыр булды. Пәйгамбәребез кебек сабыр бүтән бер кем дә булмады. Шуңа күрә белегез, кай вакыт тормышта сынау килгәч, сабырлыгыңның лимит бетә башлагач, Пәйгамбәребезне искә алыгыз. Аңа килгән сынаулар безнекеннән мең мәртәбә артык иде. Шуңа күрә сөйкле Пәйгамбәребезгә бездән 1000 миллион мәртәбә авыррак булды. Ул иң сабыр булды. Ул иң юмарты булды. Ул иң мәрхәмәтлесе булды. Ул иң нечкә күңеллесе булды. Һәм шул ук вакытта иң батыры, иң көчлесе һәм иң иңе ул булды. Шуңа күрә сахабалар сахих хадистә килә. Айша радиллаһу анха янына баралар. Пәйгамбәребезнең хатыны янына һәм әйтәләр, безгә Аллаһның илчесенең хылкы турында сөйләле ди. Нинди иде ул ди? Айша бик кыска гына җавап бирде. Кана хылкуху Кур'ан ди. Пәйгамбәрнең хылкы ди, его нрав, его характер ди. Это был Коран ди. Коръан. Коръанның һәрбер аятын, Коръанның һәрбер күркәм килгән һәрбер сыйфатны ул үз ичендә булдырды. Коръанда искә алынган, тыелган, нинди генә яман сыйфат булмасын, Пәйгамбәребездә берсе дә юк иде. Шуңа күрә ул хаҗаши Коран иде. Ул елмайды, бу Коръан. Кемгәдер кашларын җыерды, бу Коръан. Кемнедер мактады, бу Коръан. Кемнедер орышты, бу Коръан. Кемгәдер мәрхәмәтле булды, бу Коръан. Кемгәдер кылычын чыгарып каты булды, бу Коръан. Аның һәрбер хылкы, һәрбер хәрәкәте, һәрбер сүзе, күз карашы Коръан иде. Һәм субханаллах, карагыз, Аллаһның хикмәте, это мудрость Аллаһа. Эше иң күркәм булган кешегә Пәйгамбәребезнең ичке дөньясы, хылкы, иманы, аннан да күркәм кеше юк. Аңа Аллаһ иң күркәм тышны да бирде. Аның внешний вид, с одной стороны, мы знаем, пророк, внутренний мир, нрав, иман пророка был самым прекрасным, самым лучшим. С другой стороны, мы видим, Аллах самому лучшему дал даже внешний вид, самый лучший дал. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям кешеләрнең иң матур иде. Пәйгамбәрдән матур кеше булмады. Карагыз, хәтта кешеләргә шушы хакыйкатьне җиткергәндә кыяфәтен дә шундыйны бирде. Бу бит Аллаһның бер хикмәте. Галимнәр әйтәләр, ислам галимнәре, тарихта иң шибәр, иң матур эш иратты. Адәм
Чөнки җәннәттә кешеләр адәм кыяфәтендә булачаклар. Икенчесе, шуңа күрә адәм койрыклы, җонлы маймыл булмады җәмәгать, әкренләп кешегә әйләнде безнең кебек. Юк, адәм инде ул эталон иде. Наилучший Аллаһ Тәгалә мин үзем яраткан шушы күркәм затка нигә сәҗдә кылмадың дип куды үз рәхмәтеннән иблисне. Шуңа күрә ул иң матур. Юсуф алейхиссалам турында килә, тарих бөтен кешелекнең матурлыгының бер өлешен бирде. Һәм өченчесе пәйгамбәрбез Мөхәммәд ди. Ләкин галимнәр әйтәләр, сөйкле пәйгамбәребездән дә матур, күркәм, кыяфәтле беркем дә юк иде ди. Без аның йөзен ди һавадагы тулы ай белән чагыштыра идек ди. Аны үтерәм дип килгән киллерлар, Курайшлар нанимат итәләр киллерларны үтерергә, аның йөзендәге нурын күреп иманын китерәләр иде. Шуңа күрә Барра ибн Азиб әйткән, бу Бухари Муслимда килә, Аллаһының илчесе ди, үзенең йөзе белән, кыяфәте белән тышкы кешеләрнең иң күркәме, иң матур иде ди. Шуңа күрә ичке дөньясы да матур булды. Аның тышын да Аллаһ матур итте. Һәм җәмәгать сөйкле пәйгамбәребез, әйе адәмнәрнең иң рухлысы, иң көчлесе, иң хикмәтлесе иде. Ләкин урысларда шундый әйтем бар, один в поле не воин ди. Әйе, бу Аллаһ куйган кагыйдә. Пәйгамбәребез иң көчлесе булса да, бу вазифаны ул берүзе күтәрмәде. Аллаһы Тәгалә алдан ук әзерләде шушы зур вазифаны күтәрергә иң көчле команда. Пәйгамбәребез янында булган ирләр һәм хатын-кызлар бүтән бер пәйгамбәрнең янында да юк иделәр. Ибраһимның андый командасы булмады. Ибраһим булса да. Муса алейхиссаламның янында Әбу Бәкрләре булмады. Ул Муса булса да. Шуңа күрә бөтен Бәни Исраилне җыеп килделәр Иерусалимга, менә капка, менә кир һәм ал Иерусалимны җиң. Нәрсә эшләделәр? Мусаны кинули. Аллаһы Тәгалә аннан аларны хурлыкка төшерде. Пәйгамбәребез нинди генә авыр хәлдә калса да, бөтен дөнья аңа каршы булса да, ни өчен ул сынмады? Аның кырында Әбу Бәкр бар иде. Аның кырында Гомәр торды. Аның кырында Госман торды, башкасы торды. Сөйкле пәйгамбәребез нишләргә белмичә, ватылып, сынып, иенә кайткач, аның иендә кем каршы алды? Аның Хәдичәсе каршы алды. Сынган канатларын төзәтеп, чыгарып җибәрә иде. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аның янына иң хәерле кешеләрне куйды. Шуңа күрә ни өчен Әбу Бәкрдан яхшырак кеше була алмый? Чөнки Аллаһ аны куйды аның кырына. Ни өчен Хәдичәләр иң хәерле, кызы Фатималар иң хәерле хатын-кызлар санала? Чөнки Аллаһ иң хәерле кешесенә иң авыр йөкне куйгач, аның кырына иң хәерле ирләрне һәм иң хәерле хатыннарны куйды. Хәтта хатыннары пәйгамбәребезнең һәрберсе ниндидер зур вазифаны үтәде. Кемдер кабиләләр арасында дуслыкны булдырды. Кемдер башкасын. Гайша әни дә була алмады. Ләкин аның эше әни булудан да зур иде. Ничә дистә еллар, десятилетиями Гайша пәйгамбәребез үлгәннән соң гыйлем таратты. Күпме зур гыйлемнәрне без Гайша радиллаһу анһадан алдык. Шуңа күрә җәмәгать зур вазифа, зур команда һәм бик кыска вакыт. Дедлайн, проектка 23 ел гына. 23 ел эчендә шушы проектны тормышка ашырга кирәк иде. И они справились. Аллаһның рәхмәте белән. Аллаһның рәхмәте, Аллаһның ярдәме белән 23 ел эчендә сөйкле пәйгамбәребез тәрбияләде тарихта булган иң хәерле буынны. Иң хәерле буын, сахабалар буынын. Бер кашан да җир өстендә андый иманлы, андый әхлаклы, андый әдәпле буын булмады һәм булмаячак. Шуңа күрә сахаб пәйгамбәребезне ярату кебек, аның гаиләсен ярату кебек, аның сахабаларын ярату безнең өчен фарыз булып тора. Әгәр дә бер кеше мин Мөхәммәд пәйгамбәрне яратам дип күкрәк сугып, ләкин Әбу Бәкрне яратмыйм дисә, бу кеше, Алла сакласын, бу кеше пәйгамбәребездән
янында түгел. Пәйғамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Тил тиш тирәсе булмагыз диде. Минем бер сахабама да диде. Шуңа күрә алар иң хәерлеләр, иң лайыклылар, иң иманлылар булды. Һәм менә без җәмәгать kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә ди: вы были ди, вы стали ди самой лучшей уммой ди, которая когда-либо появлялась на этой земле ди. Аллаһ Тәгалә безнең уммәтебез, пәйгамбәребезнең уммәтен иң хәерле уммәт диде. Мөхәммәд уммәте. Әлхәмдүлиллаһ, Коръән уммәте. Ләкин бүген безнең гафиллегебез, бүген безнең динебездән булган наданлыгыбыз шул кадәр зур. Без Аллаһның бийек китабын белмибез. Без Аллаһның бийек китабын өйрәнмибез. Арабызда бар 10 ел намаз укучылар. Һаман әле әлифне таяк дип өйрәнмәгән, әле Коръән тоттырсаң, һаман ачып укый алмый. Өйрәнегез Аллаһның бийек китабын. Аллаһның бийек сүрәләрен өйрәнегез, тәфсирләрне укыгыз. Сөйкле пәйгамбәребезнең сирасын, тормышын өйрәнегез. Менә бу безнең өчен иң хәерле үрнәк, иң зур көч булып тора. Һәм пәйгамбәребезнең өммәте булу ул зур дәрәҗә, ләкин аның вазифасы да бик зур. Бер егеттән шундый сүз ишеттем. Ул әйтә: вот Юсуф хазраты, у меня, знаешь, какая мечта есть, вот я бы с подвижником был бы, вот я бы с пророком, вот увидеть бы его, мы там, иншаллах, старайся, сделай все, и ты увидишь его в судный день. Но если бы ты был возле пророка, как Абу Бакр, может быть, ты и сломался бы. Потому что Аллах туда самых лучших дал, возле него. Шуңа күрә аларның дәрәҗәсе зур, чөнки йөкләре зур иде. Сахабаларның башына төшкән Аллаһ юлында авырлыклар безгә төшсә, без сынабыз җәмәгать. Шуңа күрә без пәйгамбәребезнең өммәте шушы әманәтне саклыйк, сөйкле пәйгамбәребезне өйрәник, аның сөннәте, аның дине өчен көрәшик һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән аның өммәте булып яшәп, өммәте булып үлсәк, иншаллах, Аллаһның илчесе белән, аның иң якын сахабалары белән җәннәттә булырбыз. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Саллаллаһу алейхи ва саллям: кемне яратсаң, кыямәттә шуның белән бергә булырсың диде. Шуңа күрә аның гаиләсен, аның сахабаларын яратыйк, аларны өйрәнеп яшик. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагъна бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.